баласының ең зур байлығы тәне һәм жаны сәламәт булу. Әмма күп вакыт без бу байлыкның кадерен белеп бетермибез. Бүтән дөньяга хуҗа булсаң да, тәнең сәламәт булмаса, рәхәтлек сизмәссең. Менә шул уңайдан без дә һәр вакыт хәрәкәттә, менә бүген дә әле шушы велосипед юлларында велосипед белән йөрергә чыктым. Минем сезне бүген бик тә күркәм Гыйльфановлар гаиләсе белән таныштырасым килә. Алар спортны һәм җыр-моңны яшәү рәвеше итеп алганнар. Biz иншаллада хәзер 10 ел дәврендә менә килдек без үзебез чыгышыбыз белән Актаныштан, төп Актаныштан. Бу шәһәргә килдек, менә шәһәр шындырысын безне яхшы кочакка үзенә алды. Без менә шушында яшибез, урнаштык. Шушы шәһәрдә менә хәзер инде язабыз, эшлибез. Үзебезнең бизнес бар индидер. Җырлар язабыз. И менә нинди матур җирдә Кама кышагында, урман, менә безнең шәһәрдә велодорожкалар эшләделәр, вообще нык приятно, нык рәхәт. Яшьләргә генә дә түгел, барлык шәһәр халкына да рәхәтләнеп, менә велодорожкада, велосипедта, даже булай гына җитәкләшеп бер-берең белән кочаклашып йөрсәң дә үзе бер рәхәт. Үзебез инде семья буенча инде менә минем улым малай бокс белән занимался шәһәрдә. Шәһәр içində дә беренчелекләрне алды. Икенче малай менә тагын бокс белән занимался, плавание күчә. Өченчесен белмибез кая китәр. Бик капризный малай, ничек булыр ансы. Үзебез без спортны ташлаган юк, һәр вакыт бергә яшибез. Суббота, воскресенье нәкъ шушында ук чыгып велосипедта йөриштерәбез. Атнасына инде бер 2-3 тапкыр бассейнда yüzәбез. Bas minim yanıma adlı bergeyi yanışa yürek tüyse bir dokunda senin sözler minim jırımda Tatar mınyıl her kişide Tatar ruhu her bir kişide Eyde birgelaşıp gurur bari bu dünyada Bizning Rinat endi aytibыз bilikidән үк җырларга яраткан инде аның мәктәптә вакытта да ансамбльләрдә катнашкан. Bilik чактан ук фотографияларны карасак та менә гел гитара белән инде гел хәзер дә дәвам итә. Киләчәктә дә туктамас дип ышанабыз инде, чөнки җырлары бик матур, халыкка ошый. Үзең дә җырлыйсың? Мин үзем музыка мәктәбе бетергән, но менә развиваться итмәгәч, может быть, аны развивать итсәң бардыр инде. Пианиноны бетердем инде мин, музыкальный школаны. Шул. Бергәләп кушылып җырлаган? Юк, җырлаган. Вообще җырлап караган юк әле. Кем белә киләчәктә? Элек беләм татар эстрадасында Әлфия Вазалова, Илхам Шакиров. Аннан соң инде бездә күп булалар артистлар. Шундырсын, җырчылар да күп булалар, минем әти янына киләләр. Безнең төп идея Сара Садыковлар безнең күп киләләр, композиторлар. Мин аларны менә шул вакытта беләм, менә шулайрак итеп. Бүген көндә ничек эстрада? Мин аны тыңлаган да юк, шундырсын, тыңласы да килми. Барлы юклы слухны бетереп булмый инде, шуны әйтәсе килә. Но үстерергә кирәк, татар эстрадасын нык күтәрергә кирәк. Менә минем шул уй. Дөрес уйлыйм микән, юк микән, ансы инде ничек әйтергә. Бүген көндә безнең татар эстрадасы гына түгел, күбәйбер дә түбән. Безнең шуңа күтәрергә кирәк. Ул мин үзем патриот буларак инде татар халкы өчен, инде татар халкы өчен, Татарстан халкы бит ул монда татар гына дигән дә түгел. Ул менә шундый масштабный ниде грандиозный итеп күтәреп, Татарстанның бүгенге көндә дә танылган Акбарс, хоккей командалары, Рубин командалары, и шулай ук менә опера, балет, театрлары да күтәрелеп чыкса, мин нык шат булыр идем. Шулай эстрада җырчылары да. Мин үзем воспитан англосаксонский музыка, да, яшьтән үк. Шул аны тыңлап үскән кеше, ул минем җырларда да бәлки шул
Біраз аларның не кірәдір. Ну, бүтін музыкальный индустрия шындырышының еткенде бүгін диктует англосаксонский музыка. Хайтаның нендей дейгенде де. Бұна бүгін күнде ана Китай музыкантлары да көтеріліп шыға, только шундай направление білен шлегенлері. Біздің российский музыкантлары нәқ шул где-то фильтруется, әкірінген алар анда тыңлайлар, мында нендейдер направленияларын алалар да ішлей башлайлар. Алар, может, некоторые из тысячи, мыңнан бірсі популярный боларға может. И шул российский эстрададан нешіктер еще тағын фильтроваться етіп, уже татарлар уже алардан подражать етелер и келіп шыға нық қызық. Мина ұшамай олайдыр. Оларға керек изначально нерен, да, аннан izlеп, тыңнап, нәрседер кіртіп, бейлей алсаң татар мұңы білән. Ол енді вообще исключительно яқшы болады деп білем. Бір кімді мәңгіге келмеген бұл жерге, сен ташлап кеттің бегерте. Қолдарым алып сенің суретіңді еске алам, көңілден бір адым ялғыз. Ей сен осал язмыш, мәхрүм еттің сен мені достымнан. Йықла, тынышлап, тыныш йықла достым, сенің көңілің менің. Бір күнден мәңгіге келмеген бұл жерге, сен ташлап кеттің бегерде. Бүгін сен яратқан шәшәкләр бәйләмен жиып қоям ташыңа. Бір адам ялғыш, ей сен осал язмыш, мәхрүм еттің сен мені достымнан. Йықла, тынышлап, тыныш йықла достым, сен жырың менің көңілімді. Менің тұрмыш жолында көп яқындар, көп кішілер, көп яш егітлер кетерге туры келді, шуларға бағышланған жер. Біз бетінде бар 90-шы жылдарын өткен кішілер, анда көп ялғышылықтар да әшіләнілгендір. Күйлерін де, сөздерін де өзім язам. Но меңа көбірек енді рок, меңа вообще түрлі музыка ұқшай. Дұрысын ғана еткенде. Но меңа көбірек ятышы рок, өзімнің yazıшы рок-поп, рака-поп дерге болайымы, бірге құшсаң. Міне бүгінгі күнде яңа проект. Біз ішлейбіз шоның үстінде. Бұл супер бомба болар деп ойлаймын. Мындай бірін әлі ішлегенлері жоқ. Но Алла берса, иншалла ішлеп сізге жеткіремін. Но бүгінгі күнде секіріп болып қалсын. Ренат бит ол гүл іште. Ол гүл занятой кіші деймесің, шоға мен бір өзім енді. Занятойдан ғанатын бізді рездашын дұрысын еткенде бытовой тұрмыштан мені ойырылып қойылған. Мен шындырысын айтам. Түрлі не білен, проблема білен етмейміз де. Бірлінде де бейлемейлем. Мен даже магазинға елына 2 тапқыр кішсем де кірем. Ансы да ялғыш қына. Алай эпи көп мұтыра, газ көп мұтыра, көп мүтулерге кварталатыларына. Мен аларыны білмейм де, біләсі де келмей. Мен бәқітлі де білейм. Аларыны білмәгәш. Біздің қазір міне өзі біз үй салабыз, міне Алла берсе бұл жеткіріп шығарсақ енді. Күн сайын анда үйрейбіз енді, ішлейбіз енді, бары ихатада біз енді. Бұлай енді выходнойлар, жоллар болса, біз обязательно природаға шыға, өзі біздің неге барабыз енді. Урманлық яғында ол, анда шашлыклар пішіріп, мұншалар кіріп ялытерге яратабыз енді. Құяшта қызыну сәләмәтлік үшін файдалы. Әмі ләкин шамасын біліп кіне, ертеңгі яқларда һәм кешкі яқта қызынырға керек. Бұл үсті қызуда, шулай тұқлану да зор әһәмиетке ие. Міне менің сізге қазір тезгіне піше тұрған шей үстелеріне қойыла тұрған, бек жайда пішере тұрған пирог көрсетесім керек. Аны міне
шие, карлыган, черника, нәрсә, нинди җимешләр бар, шулардан алмадан да кушарга була, творог белән дә ясарга була, иремчек белән. Шул пирогны пешереп күрсәтәсем килә. Аның камыры песочный дибез хуҗабикәләр. Менә 100 грамм май или маргарин, 100 грамм песок, 100 грамм каймак, сметана и 1 күкәй. И шей содасы калагы өчендә. Хәзер камыр басабыз. 150 грамм он кирәк булачак. Әзрәк булып җибәрәбез. Камырыбызны карыйбыз. Моны холодильникка куеп алсаң да бик әйбәт. Тиз генә эшләргә кирәк булганда, тиз генә булгатып пешкә тыкканда да бер зыяны да юк. Шие, нинди җиләк бар, нинди җиләк җимеш барысы да бара. Шие өстенә салыр өчен заливка әзерлибез. Монысы да бик җайлы. Истә калдырырга да бик җайлы, эшләргә дә бик җайлы. Шулай ук 100 грамм шикәр кымы салам, 100 грамм сметана, каймак, кефир булса да ярый. 100 грамм монысын салабыз. 1 күкәй ситеп салабыз. Хәзер шуны булгатабыз. Хәзер шушны шие өстенә салабыз. Күпреп, пешеп җитә ул. Духовка атып куябыз. 20-30 минутта пешеп җитә. Менә безнең пирогыбыз шулай шейгә җитеште, тәмле генә. Шейләрегез тәмле булсын, табыннарыгыз мул булсын, илләребез тыныч, имин булсын. Гаиләләрегезгә бәхет барыгызга да. Яршалыбызда бик тә матур ямьле җәй көннәре. Су куенабыз, авылга кайтабыз, кояшта кызынабыз. Менә шушындый ямьле көннәрнең берендә тагын бер гаилә белән күрешеп кайттым. Бәхетем дип уйлап ялгышканмын. Син икәнсең сары сагышым. Болыт арасыннан кояш эзләп, зәңгәргә канат кагышым. Мин бу җирдә инде синең белән бәхет диңгезендә йөзә алмам. Ялгыш очрашканда җанны эткән карашыңа башка түзә алмам. Шуңа күрә сөюемнән качып, биек күккә китеп барамын. Һәр иртәдә кояш нуры булып, күзләреңә синең багармын. Шигырьләр, белмим, бәлки китаплар күп укыгангадыр, шушылай ничектер теге сагышы мәхәббәткә багышлап туалар. Моннан 20 ел элек шушы Чаллы шәһәрендә әле яшь кыз, яшь укытучы булып эшли башлаганда булачак ирем Илсур белән таныштык. Узак йөреп тормадык, март аенда таныштык та, июньдә никах укыттык, августта туйлар үткәрдек һәм шулай итеп беренче мәхәббәт җимешебез Илвира дөньяга туды. Танышу ничек булды? Танышу ул бик кызык булды. Мин мәктәптән март ахырында каникулга чыгарылдымнан, мартта бит инде 3нче чиректән соң каникул була. Дәфтәрләрне өйгә алып кайта идем тикшерергә. Чөнки ул вакытта мен 47нче мәктәптә эшлим, 3 смена укыта идек. Кич белән 8гә кадәр укытабыз, өйгә кайтып дәфтәр тикшерәбез. Һәм ул көнне журналны да тыккан идем. Журналны өйгә алып кайтырга ярамый. Һәм автобуста 7нче тукталышта утырганнан соң 7нче комплекс тукталышында утыргачтан бер ир кирде. Егет инде ул вакытта, егет, матур егет миңа карады да, кирде дә юл буе мине күзәтте 28нче комплекска кайтканчага кадәр. Мин бик курыктым, әйтәм журнал бар икән, сизгәндер пакетта. Кемгә нәрсә? Автобустан төштем дә тиз генә 28:06-га чабам. Минем арттан бу да бара. Менә шулай була бит ул. Шуннан бераздан эндәшә. Бу матур кыз кая кайта икән дип. Бу матур кыз мәйтәм өенә ашыга. Кайсы районнан? Нишләптер менә бер дә егетләргә исемемне дә сразу әйтмәдем, районымны да әйтмәдем, Тукай районыннан дип әйттем дә. Тукай районында шундый матур кызлар бармы диде. Әйемәйтәм, Тукай районында матур кызлар бар. Шул кие кирип киттек, ул 28:05-ка китте. Ул анда торган булган икән, мин 06-га киттем. Бер көн узганнан соң кайткач кызларга шуны сөйләдем. Әйтәм, журнал тыкканга минем арттан бер кеше кайтты дип курыктым. Әйтәм, ул минем белән танышырга теләде дисәң дә шулай гына сорадым. Әйтәм, башка берәр дә сорамады. Икенче көнне кич белән вахтер хатын җигреп менгән. Әлфира, сине эзлиләр. Увыдан дип әйтәләр дия. Тагын курыктым. Ләккәнсең син. И озакта тормады, ишектән үзе килеп керде, инде таныдым. Ул вакытта тормыш иптәшемнең УВДда оперуполномоченный булып эшләгән вакыты иде, следственный отделда. Шуңа күрә алар формадан йөрмәгәннәр, ә мин белмәгәнмен. Менә шулай танышып киттек инде.
Siz hozir kichkina Islom bilan uyda o'tirasiz endi. Mana bu yangidan shunday oila mashaqqatlarini, yangidan nani bola tarbiyalash mezgillari u endi hozir gil ikkinchi turlidir. Yosh vaqtdagi shekilli tug'ildir, deymi? Ningdidir o'zingizning shug'ullaringizda borliqqa kelgandir hali. 41'de bola tabu. Tünlerin yoklamışa gün seyin bola imizi, bola şüprege alıştırı, ıştanlar yok, tege şol kadar rahat deyip eyte turgan tugul, lekin her bir mihnetinin her bir rahatı da buladıylar bet. Benim bik zor tiragem, bik zor buluşum yerim. Ул her vaqt benim 3 balamı da bik ebet etip bari. Benim balalar işlep turalar etilerin, mena qaraganda ortağırak күрәләр. Әтиләрен дагырак ярatalar дип әйтим мен дә, әтиләренә күбрәк сарылалар диюде дөрес булар, яраталар барсында. Һәм иң зур терәгем Эльвира. Эльвира булгачтан, кызым булгач, ул мәктәптән кайтуга аның кулыннан күчә бала. Шулай итеп теге бала тәрбияләү минем өчен 3нче бала зур яшьтә авыр булды дип бик әйтә дә алмыйм мен. Бала туар алдыннан менә барыбер да теге икесе үсеп, әзрәк инде müstakillikке öyrəngəçdən özləri qarый başlagaç, təgə xатын qız bit indi ул үзе өчен яши башлыйдылар. Ир белән дә инде хәзер 20 ел торгачтан менә үземнең бүлмәгә кереп, мин нишләптер соңгы елларда шигырь яза башладым инде. Менә без үзебез авылда дөресен әйткәндә, әткәйенкәй ничектер читтә кебек булды. Әби тәрбиясе алып үскән бала инде мин үзем. Әби бар иде мәрхүмкәем һәм улы опалар безне тәрбияләгән иде. Баштарак мин уйлаган идем, бала менә улысына карап өйрәнә. Әйе, онсы да бар, онсы да дөрес. Ләкин иң башта бигрәк тә беренче бала өйрәнсен өчен ул үзеңнән үрнәк күрсәтү кирәк минемчә. Менә мин һәр вакыт кызымна, әйдә кызым минем белән кухняга, әйдә кызым минем белән бакчага. Мен Аллага шөкер менә мактанып әйтеп түгел, ул быел суганнарны, кишерләрне, шигендерләрне битенсен үзе утыртты. Әле менә бәрәңге кәгеп килдек бу атнада икәүләп. Кыз бала миңа калса, әнисе белән ир бала һәр вакыт әтисе кырыенда йөрергә кирәк. Эльвира безнең сәнгать мәктәбен бетерде. Булаты менә хәзер музыка мәктәбендә укый. Шуңа күрә теге төрле конкурсларда һәр вакыт кытсылыкта оештырган конкурсларда катнашабыз. Менә берсендә шигырьне иҗат итеп барган иде балалар, 2 бала инде зурлары. Әтинең эштән кайтуын 4 күз белән көтәбез. Колясканы читкә куеп, әтигә утырып китәбез. Апам әти аркасында, ә мин көчле кулларда. Тормыш юлын үтү җиңел, әти янда булганда. Йокларга яткач әкият сөйләргә дә иремми. Әни әйтә, мондый әти бар балага да эләкми. Әтиегез дөньядагы иң әйбәт ата ди. Мондый ир хәмсез булганга, мин бәхетле ана ди. Биргә дә җырларга да бергәләп өйрәнәбез. Безнең әти супер әти, барыбыз да аны яратабыз. Гел мактап башым, шуңа күрә дә хатын мин мактаган сайын пешерәсе генә килеп тора дип әйтәскеле инде. Һәр вакытта да, ризыктан бер вакытта да мин гаеп тапмадым, мине шулай дип воспитать иттеләр. Мактауга мин дә кушылып китим әле, булып улыма җитмәй. Мәктәптән йөреп кайта да ул, әни, бүген кичкә бәлеш, әни, бүген эш пешмәк, әни, кыстыбый күптән пешермәдең. Менә атнага безгә кергән кешеләр шакката камыр ризыгы күбаш иләсәбез. Менә булат безнең бигрәк тә жарата. Улым, өйләнгәчтән хатының минем кебек пешерә башлыймәсән нишләрсең соң дигәнем, ансына да җавапны бик тиз тапты. Сиңа килеп бакарбыз диде. Күпләргә үрнәк итеп куярлык гади тыйнак гаилә. Яңа өйләнүче парлар шундыйлардан үрнәк алып яшәсә, аерылышучылар саны да кимрәк булыр иде. Спорт белән дус булган кешенең үз-үзенә ышанышы арта. Яшәү дәрте көчәя. Җәмгыятьтә һәрберегезнең үз урынын табуын телим. Сау булыгыз.